Bilmisiz, hürmetli hanımlar hem efendiler, nefis söz hem edebiyat suyuşu, şiiriyat hem prozadan dem tabuşu, kadirli tamaşaçılarımız barşamızga da hayırlı kiş. Tatar sözü belgisi bugün bizni qabat birge jidi. Hem bu yıl bizde bik kurkem yubiley. Tatar sözü Xalqaro nefis söz televizyon belgisi Tatariston Davlat Soveti Raisi o'rinbosari Murat Qutov uli Ahmetov jidaklangan Tatariston Raisi qarshindagi tatar tilin ham Tataristonda yashovchi xalqlar vakillarining tug'an tilini saqlav, o'stiruv masalalari komissiyasi ham Yangi asr teleradio kompaniyasi bilan birlikda mana endi 5-yil o'tkariladi. Şuşa motor şarabızның mərtəbəli qonağı, Tatar sözü belgisine nigiz saluşu, Tatar tili hem Tatar sənəti, Tatar xalqı üçün can atuşu ulu şəxsimiz Murat Qutov uli Ahmetov da biridir. Bir zor rəhmət sizə hem əligi alqışlar sizin hürmetge. Hürmetli tamaşaçılarımız, Tatar sözü belgesinin geografiyası yıldan yıl kengeye. Башкортостан, Мари-Эл, Удмуртия республикалары, Киров, Түмен, Самара, Ульяновск, Мәскәү өлкәләре, Үзбәкстан, Казакстан, хәтта Түркиядән дә гаризалар килде. Һәммәсе 4500 гариза һәм жюри әгъзалары инде менә гала концертка нибары 38 җиңүче сайлады. Һәм әлеге җаваплы һәм авыр хезмәтне башкарган мәртәбәле жюри әгъзалары белән таныштырып узарга рөхсәт итегез. Tatar sözü 5-нче Xalqaro nefis söz televizyon belgesinin jüri составы. Jüri reisi Татарстанның Yazıcılar Birliği reisi, Татарстанның xalq yazıcısı Rıqayıl Zaydullah. Tatariston Respublikası Ministrlar Kabinetining Gражданлык хәле актларын тиркәү идарәсе башлыгы Elvira Ahmetova. Qozon Davlat Madaniyat һәм сәнгать институты ректоры, pedagogika fənləri doktora Roza Ahmediyeva. Bütün Dünya Tatar Kongresi Başqarma Komiteti җитәкчесе урынбасары Ирек Шәрипов. Татарстанның халык артисты Луара Шакирҗан. Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе шагыйрә Илсөяр Ихсанова. Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Илдар Хайруллин. Татарстанның атказанган артисты Ирек Хафизов. Bütün Dünya Tatar Kongresining мәгълүмати хезмәт һәм масса күләм мәгълүмат чаралары белән эшләү идарәсе җитәкчесе Гөлнар Шайхи. Филология фәннәре докторы профессор Флора Сайфуллина. Мәртәбәле жюри әгъзаларына кайнар алкышларыбыз. Hürmetli tamaşaçılar, hozir söz Yangi asr teleradyo kompaniyasining general direktori Ilshad Yunus uli Aminovga beriladi. Rahim etіңіз. Yürekte ümit barlıkka keldi benim. Çünkü mine soңғы перепистан соңда mine bu tege tatar tili indi күп кеше әйтте, tatar tili бетә, tatar tili кирәкми, tatar балалар татарча сөйләшми дигән сүзләрне еш кына ишетергә туры килде. Менә бу безнең конкурста инде менә бу 5 елда 25 мең гариза килде. 5 мең гариза ел сайын. Менә бит инде ул 25 мең бала, 25 мең артист менә бу татар телен яратып, татар телендә сөйләп, татар телендә иҗат итеп, җанын тәнен бирә торган кешеләр бар дигән сүз. Шуңа күрә инде менә бу мондый Марат Готч, менә шундый конкурслар, менә мондый безнең бергәләп эшләгән эшләр минем дә инде горурланып карыйм, чөнки әлбәттә инде татар теле яшәячәк, татар телендә безнең балалар сөйләшәчәк, оныклар сөйләшәчәкләр.
Әлбәттә инде менә без бергә менә шулай итеп менә бөтен мәртәбәле кунаклар белән, монда җыелган ата-аналар белән, балалар белән менә шулай бергә тотынсак, әлбәттә без бу эшне башкарып чыгарачакмы. Мин шиктә менә шигем дә юк, чөнки бергәләп эшләсәк булдырабыз дип ышанам. Бик зур рәхмәт сезгә җыелганыгыз өчен. Киләчәктә дә менә шулай итеп бергә эшләргә, татар телен яратып, татар телендә сөйләшеп, җырлап, биеп республикабызны төзергә. Бик зур рәхмәт. Жылы сүзләрегезгә бик зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, Татар сүзе бәйгесенең быелгы һәм төрле еллардагы җиңүчеләре белән әзерләнгән гала концертыбызны башлыйбыз. Сөйләдем мин сүзне суган борышлы, туры сүзне сөйгән калмас бурычлы. Йосеф Сәүші хәлен сөйләп аңлатырга гыйльмем камил. Сүзем матур булсын инде. Ил сүзен тоткан ир булыр. Ил сүзен кабул кылайык. Ата-ана сүзе кабул булмас диме. Алгышы һәм каргышы килмәс диме. Буш сүзләргә колак салма. Минем күз яшыма калма. И туган тел, и матур тел, әткәм, әнкәмнең теле, дөньяда күп нәрсә белдем. Син туган тел аркылы. Ил китәрдә йорт калыр. Йорт китәрдә сөт калыр. Ак күкрәктән сөт иңгән, сүзе татлы тел калыр. Ил китәрдә йорт калыр. Йорт китәрдә сөт калыр. Ак күкрәктән сөт имгән, сүзе татлы тел калыр. Тел китәрдә ни калыр? Язганнан язган хат калыр. Баш китәрдә ни калыр? Буында типкән кан калыр. Буыннан буын чабылса, ул чагында ни калыр? Йорт китәрдә яу калыр. Яу шапканда ни калыр? Ялгыз башы каңгырап, дуадактай хан калыр. Мәңге яшәргә теләсәң, и угыл, ал гыйлем, чөнки тереклек суы ул. Белмәде һөнәрне гыйлемсез кеше, булмады аңарда бәхетнең эзе. Шын бәхетне бирә тик гыйлем генә. Баш ияләр һәр вакыт белемлегә. Ал гыйлем, чөнки яшәүнең асылы шул. Хәл итә барлык кыенлыкны тик ул. Кем гыйлемле, белик асыл таш дип аны. Һич җиңә алмас угры яки дошманы. Гыйлемлек яшерен хәзинә. Кем таба, ике дөнья байлыгы булыр аңа. Күп гыйлемле булса адәм, байдыр ул. Башкалар йолдыз кебектер, айдыр ул. Шын кеше диме туны булганга шәп, кисә дә атлас, ишәк һаман ишәк. Тик гыйлем аша табылды тугры юл.
Булды гүл бакча, ни шаклы тозлы шул. Ит җитәкчен ул, гыйлемне син үзең. Шул вакытта дөньяда калыр эзең. Килсә дә үлем, галим үлми һаман. Үлеме килгәнче үк үлә надан. Бел, наданнар төркемен үлек дип, үлсә галим, бел аны терек дип. Син гыйлем тупла, наданлыктан уян. Ахирет көнне надан эттән яман. Шын галим үзен надан диеп белер. Күп белим дип, галим артыннан йөрер. Бик озын бу сүзләремне тыңладым. Мәгънәсен һәр ишарәнең аңладым. Нәрсә таптың? Инде син сөйләп кара. Яки моннан аңлату эзләп кара. Мәгърифәттән кемеле шала алмады. Ике дөньяда мураты булмады. Шуның белән сүзләрем булды тәмам. Калтырау алды кулым, сынды каләм. Хәйләкәр шагыйрь, матур сөйләп нәфес изрәтә, купшы сүзләр тезеп тибрәтә. Ул мәңгелек халык хәтере, тиз уала гыйлем кадере. Юк, ышанмыйм, дәлил китер. Шагыйрь сүзе кысыр булмыйла. Бер сүз белән канлы ан төшәләр. Бер сүз белән милләт туплыйлар. Бер сүз өчен канлы яшь түгәләр, бер сүз өчен бугау кияләр. Сүз кыткысы белән яшиләр дә, шул ук сүздән баш ияләр. Авылымнан авыр хәбәр алдым. Дөнья куйган таныш чаптарым. Эй, чаптарым минем, чаптарым, хәтеремдә хәтәр чакларым. Тәүге тапкыр атланырга иткәч, атландырмый егып качканың, һәм чапканың яшел болын буйлап эзләр сузылган. Балачакның бөтен сукмаклары синең белән бергә узылган. Ат саклаган кыңгыраулы төннең бәрәңгеләр күмгән учагы. Әкиятләрдә безне көтә иде патша кызларының кочагы. Шул кочаклар кебек кайнар иде, хайран иде безнең хыяллар. Ул елларның кара кайгысы да зәңгәр буяу белән буялган. Эй, чаптарым минем, чаптарым, хәтеремдә җитез чакларым. Толым-толым ялларымны тотып, искән җилгә каршы чапканым. Батканнарым булды пычракларда, давыл кубып, көннәр бозылды. Үсмер чакның бөтен сукмаклары синең белән бергә узылды. Урманнардан кышын утын ташып, һәм симәнә ташып язларым. Атлар да бит төпкә җигелеп тартты сугыш елларының газабын. Тартканнары сырт санарлык булса, теш санарлык иде улаклар. Ләкин кеше кебек зарланмыйлар, мактанмыйлар алар, тыйнаклар. Эй, чаптарым минем, чаптарым, хәтеремдә бөек чакларым. Беренче кат җик бик алдырылгач, күзләреңнән яшьләр акканын. Гаҗәпләнеп, озак карап тордым. Елыйлар дип хәтта атлар да. Бездән качып шулай елыйлардыр, пенсияга чыккан картлар да. Тик кайтарып булмый гомерләрнең җиз кыңгырау тагып чапканын. Хуш бул инде, хуш бул чаптарым. Чаптарымдай бала чакларым. Вардышке музеемы,
Вардышкем шеермы, тушмы сапатышкат, тушудыз кишкот. Пачкытеш бусыят, кижем ю далте, кижем ю бу куз, бу толкым катбетле. Вожбылат чачкает, чиляса кадюле, чебереш чачкает, шулемез буйгате. Юлескат пискует, кораса быттонтем, юлеслен чеберез, бертыны чедонтем. Сапонаик дуно, вардышкем узимы, сапонаик мусо, вардышкем шеермы. Калыке потыком, дормылеш мазмичком, вордышкем муземмес, туш буре байышком. Бүрігіне идеклебіз. Туған жеріні ташлап, шығып кеткен шақта ауылдан. Қиялларының қонатлысы еді. Қорықмадық желден, дауылдан. Бүрігіне идек, әллен инді биік үрлер, яулап алыр кебек тыйылып, ұфықларға қарап, юлға шықтық. Туған яқлар қалды, бұйығып. Бүрігіне едік, мақсатларны жегіп, тұрмыр сұқмағына юл алдық. Шүкір етіп бүгін дұға қылам. Юғалмадық беттім, юл салдық. Бүрігіне едік, ирінлерде кипмеген дейді сүтібіз. Бір Аллахыбыз да ердем еткендір жол. Үз сұқмағын тапты көбебіз. Бүрігіне едік, шешке атып, үлгірділер инді жимешлер. Бүгін инді бар болғанға сүйіне-сүйіне, ғұмыр күзлеріне, юқла инді ғұмыр қышларына кіріп барышылар. Арттырып та сөйлене біраз, шыттырып та қоя қой вақыт, татар сөзі бигірек өткен, бір қатлыға ілеге 100 қамыт. Сөз өткенге исен қалғаналар, ил гизгеннер тілге таянып, ярты дүния татар сөзін таный, өткен болғананда ышанып. Бөтін сөзге де ышансаң, олар хәтті айдағы Зөһрә қызны да біздің ауылдан деп әйтергә мөмкиннәр. Зөһрә қызны менің бабай, көрген бит молай. Біздің ауыл қызы екен шул, 10-дегі. Бабайның әлемінен 1-2 яшқа кішірек шоғы болған. Шулай бір вақыт, қопқа түбіндегі орқа тірәгіші іскемияде балы сағышене бұтырайген бабай. Шейнейген, түбі біткеш сағызына шерт еттіріп кіне жерге түкірегенде бабай. Тауыш алып, оғарып қотқан джинс шалбарының тез тұрысындағы кісесінден ене болы сағыз алып, ауызына қобайкен. Шулшақ күрі бабай, колонкадан су олырға деп, күйенде шелеклерін осып, юғарыштан Зөһрә қыз түшіп келекен. Ай, жібер болған Зөһрә қыз. Оны көргеш, сағыз шейнеулері ұнытыла иді деп сөйлегенін, яқшы қатырлымәлі мен бабайның. Міне Зөһрә қыз колонкаға келіп жете. Күйенде су қойу бұрасына сүйеп қоя да, шүмеш білен шешімеден су тұтыра башлай. Өзін ендідір мұңсу жыру-жырлы екен. Зөһрә қызына мұңланып жырлауын, ой, ішітіп олған. Ішітіп олғанда Зөһрә қызға ялвар екен. Зөһрә қыз, мен сені өз яныма тартып алам. Балда майдай зәрсің, әгер танцы-манцы, шек-мек бейсің келсе. 2 японский магнитофоным бар. Бірсі төслі көрсеті деген. Зөһрә қыз риза болмаған. Сың, японский магнитофонға қызығырға. Жүлерді білдігіз мәлесіз, біздің ауыл қызын. Міне,
Ишеттеңме? Башыннан алып ахырына хәтле әкият. Син дә күр, сүзнең кыдрәтен инде. Зөһрә кыз белән дә очраштыра. Әйе, монда сүзнең кыдрәте генә түгел, ниндидер хикмәте бар дип әйтер идем әле мин. Яңа туган сабый үз телендә сүзләрен ишетеп аларны җөмләгә тезә башлый. Үзенең җырларын, моңнарын, әкиятләрен ишетеп, үз туган телендә сөйләшә башлый. Менә ул инде бөтен кешене дә үзгәртә. Шулай бер көн чана белән арба телгә килгәннәр. Үзләре мактанышканнар, бер-берсенә көлгәннәр. Чана әйтә арбага: "Син шыгырдак, син шапшак, минем йөргән юлга кара. Үзе саф, үзе ак. Бер тегәрмәчем ватылса, кая бара аласың? Юлда берсе ычкындымы? Тагын туктап каласың. Ярар дигән шунда арба. Син йөрисең тик карда. Минем кебек хезмәт итеп, кара син пычракларда. Уйлап кара. Кайсыбызга куша күбрәк утыра? Кайсыбыз файдалырак та? Кем күбрәк эшсез тора? Тукта дигән чана. Авырткан җиргә тимә. Чанага эш булмаганга ял итеп ята. Димә, сандугачлы җәй көнендә син бит күңел ачасың. Кар төшегә ышак җиргә нигә кереп качасың? Минем дә бит синең кебек кошлар сайрап торганда йөрисем килә ем-яшел, кап чәчәкле урманда. Сабан туйда балаларны утыртып йөрсәң иде. Кыңгыраулыклар белән мәйданга керсәң иде. Сүзсез генә ятсам да мин, табанымны күтәреп, көнләшәм мин синнән арба, үләм инде үртәлеп. Ишеттеңме? Җырны? Юк, бәхәсне. Арба белән чана бәхәсе, тавык белән күкәй арасы. Ә шулайда бармы сүз көче? Булса әгәр хәбәр көтүче, кайтыр ул дип өмет итүче, һәр сүз күкрәү булып яңгырый, яшен сыман йөрәк камчылый.
Мен ишеттім. Ошы соғыш бұл. Тынны қысқан тынлық үзілсін. Яңғырға деп жиған бұлыттан көз ешлері болып төгілсін. Оғыла да бұлыт, оғыла. Туған өскен жерлер яғына. Терезеге ширттір де яңғыр. Нәрсейтір. Туғанларыма. Оғыла да бұлыт, оғыла. Нәрсейтсін. Бір не білмейу. Хәбір юк менім жүректе. Мені барышылатып өтті. Кукурузлар білен бір рәтті. Нәрсейтсін. Бір не білмейу. Роман кебек көңіллесін ю. Көпмі сінде ғымыр кешірдім. Көпмі киім шабата сінде. Көпмі итек туздырдым. Роман кебек көңіллесін ю. Әсін яңғыр. Зинхар. Искә төшермә. Итегімнің нишек икәнен. Ялан аяк килдім дөньяға. Шулай гына бәлки китәрмен. Әсін яңғыр. Зинхар. Зинхар үшін. Искә төшермә. Зират бит ул сабан туй түгел. Ник анда киінеп китәргә? Ағыла да бұлат. Ағыла. Туған өскен жерлер яғына. Терезеге ширттір де яңғыр. Нәрсейтір. Туғанларыма. Ағыла да бұлат. Ағыла. Сан ядуба, ебі улдача амашы пулсатадым. Шынна, сана юрықлы бұл чардесе, күнін шәрен кәлі тұрым. Аслы бұлым зем кайық евір келеден вішсе кайреш. Таван шаршывымыра, хайсен ерегебе хүделеме тачеш. Мен бұрын несен ятенчен, Туращам, таргаслаза уйдады. Ашамышы, ажизим батне, келне таврын малладу. Искайрында, хевелдачта жугалчы. Искайрында, тебе ерет. Искайрында, манчунымда бырланчы. Искайрында тебе илет. Бұл 3 күнлік дүния деп қабатлайлар, ойласаң исің кетерлік. 3 күн яши біздің үпкәлер де, қонақ қақлары да 3 күнлік. Шунда сыйған сынау, сықырау, сағыш, бала хәсреті, бәхетті. Яры әләдән балалары 3 күн атлый ләхеткә. Тынычланып, бушап китер үшін 3 күн жетмей екен. 4 керек. Бір күн істейінді, құдіретіңнен келе Құдай қайым. Бары шул тілек. Бірінші күн, әби қоршығымнан бәлеш сол әлі дейіп сұрармын. Ертен тұрып өзім мұнша ағып, бүтін балаларыны жиярмын. Екінші күн, ішке барыр едім. Сәлем берір үшін достарға. Көздеріне
соңғы тапқыр бағып, һәрбірсенең қолын қысарға. Үшінші күн, әгер насип етсе, туған жерім әткәм негізіне баш иерге дейіп барырмын. Әткәм әнкәм рухына дұғаларым оқып, нәзір сәдақамны салармын. Хисләремне йөгәнләмәдем шул. Ни уйласам, қойшақ шуны әйттім. Тура әйтәм дип, туған үпкәләттім. Аңламыйша дұшман үршеттім. Шул турысы нығырақ сіңе икән аның. Изгелеген бик тиз ұнытыла. Үпкә хисе туа тігілерді. Үш алырға аларамтыла. Дүртінші күн, әгер бирсе Құдай, бар идім шулар қаршына. Бәхилләгіз мені, дейіп сұрар идім, түбәтейін киіп башыма. Изгі жаннар үшін ұлым білсін шуны, үш күні де аның бик жеткен. Әмин, міне шул кемшілік үшін бір күн жерде артық яшармында. Ғұрыр башым түбән иермінде, құтылырмын, бүтән интікмен. Шунда бабай кенет туқталды да, уйы білән қалды ялғызы. Ғұрыр башын түбән түшірді де, тәмәкесін ашығып қабызды. Күрәм бик те ауыр бабақайға, ғұрыр башын түбән иерге, вақ жаннарының қаршысына барып, бәхилләгіз мені диерге. Йоқты дүния білән саубылашу, жеңіллерден түгіл күрәсің. Ниндіні күш керек, түзер үшін, алдан білсең, қойшан өлесің. Ойнесін кастын пұрғындақ соң, мастерон келестін светя дуней. Зяролячы дыйви толтынен максус, зняру гайгеде, прокчис пик маней. Тынен калтыя эсен седей веем, валдо селеведен дыу ой мемейсың. Тын кулотаду лиця самам кие. Тынь эрятаду, мун эрян гайцeng. Моросон кирвастян тол, мун топавтан седен мель, эсен народон мель. Моросон эсен ялган радовавтан, врагонь авести знясь моронь вайгель. Морын, зярдутун дуньялтун сен радын, зярду мойын бойсыз масторонь кистин. Вана уж остатка моро сёрмадан, узерь палачись монь вельксуш кусти. Морось тонась монь олячин сень отсто, морось солдаток стень кулом смери. Морокс эрямум жойнезевс народцо, тюримань морокс куломам гайни. Отан соғышының дәхшәтлі күннәреннән берсе иде. Кішкенә генә җимерек станцияда көзге караңгы төндә ике эшелон очрашып янәшә туктадылар. Аларның берсе тылдан фронтка яңа хәрбичә салып баручы эшелон, икенчесе фронттан тылга яралылар тиеп кайтучы санитар поезды иде. Санитар поездының бөтенесе дә кызыл вагоннардан торып, паровозга якын очында гына бер-ике классный вагоны бар иде. Ә калганнар исә кечкенә шуен мишләр куеп җылытылган теплушкалар иде.
Әнә шул теплушкаларның берсендә түбәнге сәкедә каты яралы яшь лейтенант татар егет ята. Егетнең хәле авыр. Уң аягының тездән югары киселгән. Санитар поезда юлга кузгалгач аңарда гангрена башланды. Менә бер тәүлек инде ул ни йоклый, ни уяна алмыйча ярым хушын югалткан хәлдә ята. Әлеге станциягә килеп туктагач та ул бер мәлгә хушына килде. Арган күзләрен ачты, кара янып киткән иреннәрен ялап куйды. Шәсе. Бик шәсе килә иде аның. Шәфкать туташымыны аңлады, алюмин кружкадан бер йотым су эчерде. Әллә шул чакта, әллә чак кына соңрак, егетнең колагына каяндыр җыр ишетелде. Татарча җыр. Я Хода! Нәрсә ишетә ул? Кемне ишетә? Аның Таһирәсе җырлый түгелме соң? Шул Таһирә тавышы кайда ул? Егет үзен белештермичә яткан урыныннан кинәт бер ымтылып куйды. Кинәт аның күз аллары караңгыланып китте, башы хәлсезләнеп мендәр читенә авып төште. Һич кемне, һич нәрсәне ишетмәс булса да, җырны ишетүдән туктамады. Бөтен тәне эссе томанга йотылса да, җыр калды. Искиткеч таныш. Якын тавышны ишетеп, егетнең күңелендә гаҗәеп бер үзгәреш туды. Ул хәзер җырлаучының кем булуы белән дә кызыксынмас булды. Аның сүңе бетмәгән аңы могҗиза булуына, Таһирәсенең менә кул сузымы гына җирдә җырлап торуына ышана алмады. Хәер, кем җырласа да барбер түгелмени, тик җыр туктамасын. Җыр туктамасын. Туган ил җыры, Таһирә җыры, татар җыры. Йөрәгемне бүген безнең җырны түгеләсем килә бер түгелим. Исән икәнемә ышанасым килә. Җырла инде, үлеп бер терелим. Юк көлмим, бармы диеп сора башта җиһан яңратып көлгәнең. Мин бит үземне дә синең белән бергә, сөю белән рәттән күмгәнмен. Ара якын хәзер, җаннар шундый ерак. Җырла димен, тавышын ишетим. Хәер, ни мәгънә? Җырлавыңны түгел, елавыңны да күптән ишет. Бар тавыклар кытыра илерә башладылар. Сәрби әби калды каушап. И Кодайым, ни булды икән? Сасы көзән, фәлән кергән икән. Китәклеккә китте әбим, тиз-тиз атлап. Барып керсә, күрә нәрсә? Бер дә күкәй салмый йөреп, нык симереп, түгәрәк булган тавык, ояга дип куйган иләк читенә басып, кытаклый бит тәмам шашып. Әби куйды бөтен чабып. И симәскәй, салдың менә син дә күкәй. Синән чыктымы бу гауга? Син илереп кытаклауга. Һәм шунда ук симез тау күкәен ул алмак булды. Ләкин кулы ярты юлда туктап калды. Ояда бик кичкенә күкәй күреп, Сәрби әби куйды төкереп. Түмәләвен ләгънәт төшкер. Гомереңдә бер чикләүктәй күкәй салып, алтын тавы салган кебек, илрәсең коттым алып. Кайбер кеше булса 3 тиенлек эше, шул турыда шалый бик күп. Сәрби әби тагы күк. Авылның ишеге, коймалар тишеге. Тәртәсе аркылы җилби,
Иртәме кышкыра әтәшләр, күзләрен миләшләр, тәлгәшләр. Бүген ноябрь. Көттә тор шушында. Ыржайган чормадан шыжылдап ис чыга, иясез калынган ихата эшенә җылылык өрделәр. Бер көнлек кешеләр. Миләшләр бирешкән, кыймалар бирешкән, шымлата, һәм янә исемнәр, барлата сырыйсы иде дә өлкәннәр белгәндә. Үткәннәр, үлгәннәр, әбиләр кабердә. Җилби дә арып колакка уфылдый. Укылмый дигасы, онтылмый, укылмый. Мең гафу сорарга әрвахлар рухына, мәңгелек йортына барылмый. Элек монда гөрләп торган нигез. Чабышканнар бала чагалар, бер артлы 7 бала үскән, бер артлы ышкан ядан. Мин белгәндә әби бабай өлкән, тәмле ашап, матур киенеп, бабай мулла булып түрдә йөри, әбу мәрхүм аңа ияреп. Хәтеремдә әби сөйләйде сугыш чорын, ачлык елларын, бер пишмактан бер пишмакка сугылып сеңле җәннәт елаганнарын, урманнарда чикләвекләр җыеп савыт тутырганнарын. Әтисенә, әтисе кайтмый. Чикләвекләр һәр кыш калмавын. Шулай бер чак әтисенең дусты кайтып төшә күрше авылга. Әби үги әнисенә ярып баралар ди сораштырырга. Без тоткыннар идек. Агач сарай, яттык хәлсез аштан тилмереп. Немецларның чыгып киткән чагы, әйдә, качыйк, үлмик интегеп, әйдә, сине балаларың көтә. Фатыйма да күрсә танымас. Төне буе астан чыкыр казыйм. Урманында немец тота алмас. Юк. Бармады. Калды. Мин качтым. Артымнан ук мылтык тавышы, артымнан ук дөрләп яна сарай. Шулай булды аның язмышы. Алабута, кышытканнар ошап, бәрәңгене кырып тышы белән исән калган, тормыш кырган шулай, һәр яш шытып чыккан яңа үлән. Бабай 70-тә үк ясап куйды, исемнәрен язып чардуган. Аннан әле 20 ел узды, хаҗдан кайтып хаҗи дип язды, белеп торсын дип бар туган. Һәр ризыкның кадерен белеп кенә, күгәрченнәр кебек гөрләшеп, мәңге яшәр төсле, мәңге шулай барыр кебек барсы килешеп. Миләшләр калган, җыелмыйча. Әби булса тузыныр иде. Әллә нигә түзеп була икән, әмма нигез бу бушлыктан тәмам арып талып кыйлыр инде. Җил уфылдый кыйма яргыннан. Исәнмесез? Килгән оныклар. Танымаслар инде алар безне. Алар безне күптән оныткан. Эндәшәләр. Борылсам, бушлык. Буш ноябрь тора ыржайып. Кәкре баганадан бии киләнә, килә кыйшайып. Җилләр этә, артыңнан ук шартлап яба капкаларын арт яктан. Ишереп, кыйшайган кыймасы аркылы кул болгый. Кул болгый ерактан, ерактан. Сәйлә. Бер көннәрем, кара монда хатын, үзең яхшы беләсең бит пишәт хакы. Китсен бездән чыгып кәшә белән сарык, ашап ята бушка гына алар. Азык. Хатын күнде, диде ирем ярар. Бу икене умаклыкка булсын карар. Кәшә белән сарык хәзер китсен бездән. Аларны соң асрап торып, ни файда бар? Нишли инде мискин кәҗә белән сарык? Булмый хуҗа кушканына каршы барып. Икесенә бер зур гына капчык тегеп, китте булар кырга таба сәфәр итеп.
китте болар. Бара, һаман бара. Күренмидер күзләренә ак һәм кара. Бара болар. Күпме баргач, Алла белә, юл өстендә үлгән бүре башын таба. Курка башны кузгатырга кәҗә куркак. Күптән инде куркаклыкка сарык уртак. Баш янында торалар икәү куркып. Әйтешәләр бер-берсенә: "Син тот, мин тот." Кәҗә әйтә: "Сарык абзый, син көчлерәк." Сарык әйтә: "Син сакалбай, гайрәтлерәк." Бүре башын кулга тотып кузгатырга юлдашларының берсенең дә җитми йөрәк. Озак торгач, шунда кәҗә белән безнең сарык, бүре башын тоталмыйча куллар барып, башны икәү тотып, ике колагыннан юнәлделәр капчыклары эченә салып. Асыл сүзләреңне туган телем биреп торшы миңа азга гына. Бөтенләйгә түгел, вакытлыча, тик җитәрлек гомер азагыма. Синнән алган һәрбер сүземне мин күз карасы төсле саклар идем. Ул сүзләрнең затларын сайлап, дуга итеп кенә ятлар идем. Ул сүзләрне җырга әйләндергәч, мин кайтарып сиңа бирәчәкмен. Исраума сүзләрен миндә җыры бур алар киләчәкнең. Әйтә алмыйм әле. Ул сүзләрдән аз булса да дөнья үзгәрерме? Тик югалтма, туган телем, синнән алып торган асыл сүзләремне. Яшем туктатырлык кудрәт синдә, һәм елата ала бер сүзең. Мусафирга татлы кизләү суы, адашканга маяк бер үсең. Синдә ага җирне тибеп чыккан меңәр чишмә, вулкан лавасы. Синдә тургай, сандугачлар кие, диңгезләрнең җиләс һавасы. Тоякларның тупырдавы синдә, кылычларның горур зеңләве, дәүләтемнең тез чүктергән чагы, ватанымның өнсез иңрәве. Тимерченең тире тамган сиңа, бөеклеге синдә ханнарның, синдә күпме дуга ялваруы, бер илаһка изге җаннарның. Күкрәгемә хәнҗәр кадасалар, синең белән бәйлим ярамны. Синдә таптым җаным моңы булып, каләмемнән тамар караны. Җанны кисәр җилләр искән чакта, ышыкланам сиңа, кыяма. Синле чакта без алмазның үзе. Синсез калсак, юкка буяла. Аңлы чактан бәгырь сызлавым син. Синсез калсам, калам йөрәксез. Син булмасаң, кояш шундук сүнәр. Син булмасаң, мин дә кирәксез.
Kuşlardan Kol seni başka kışlardan Saklarımın salıkını jilden Gitmesin tuğan ileden Sanduğaş, sanduğaş Sine gidersen min kolan Duzlarıma jıralar eşer Sanduğaş, sanduğaş Sine gidersen min kolan Duzlarıma jıralar eşer Мондый жырны yıllar, zamanlar tыңласыннар һәм баш исеннәр. Мәңгелеккә туган җырлар була, мәңгелеккә туган исемнәр. Zamanında dünyaların unutup Ellükine Tukay tınlagan. Elle Tukay süyüp tınlaganға Ellükiler haman tınmagan. Tatar tili әлі tınmagan. Туган телем, яралтышыннан яратып, илаһым бар иткән тел. Таш гасырдан кешелекне галәмнәр гыйлемдарына мәгишәткә илткән тел. Скифлар, төрки бабамнар теле ул туган телем. Кубарылып күчкәннәрдә, карваннардан алдан узып, җиһанга тулган телем. Утраклар уртак теле ул, тылмашсыз тыңлар телем. Кыйтгаларда илкин иткән, инсаннарны имин иткән. Тынычлык, сылык телем. Ялган данга, харам малга алданмас үстен телем. Өммәтемә, милләтемә, Раббымның рәхмәтендә догалы, сөтле телем. Иманлы ижад телем ул, моңга аңлыккан телем. Бийек күкләр күз алдында мәңгелеккә алып барыр юлга юлыккан телем. Эй газиз, ана телем. Телең газиз, әгәр йөрәгеңне үз телеңдә ачсаң ярыңа. Телең газиз, әгәр серләреңне үз телеңә язып сакласаң. Зур серләрне туган телдә генә саклап була әгәр уйласаң.
Телне үз итмәгән берәүнең дә теше үтмәс аңа. Төшенмәс. Мин көндәлек яза башладым. Яшел тышлы калын дәфтәр кинәт кенә иң якын сердәшемә әйләнде дә куйды. Күңел серемне ни өчен кәгазьгә төшерүемне аңлагансыздыр инде. Әйе, мин гашык булдым. Иртә дип 14 яшь тулып китте инде. Паспорт алдым, гражданин булдым. Шулай дигәч, әни көлә. Паспортлы булу бер хәл, акылың булсын ди. Әй, кемгә гашык булуымны әлегә көндәлегем генә белә. Моңарчы да бер сукмактан йөреп, көненә әллә ничаклы күрешеп йөргән гап-гади егет малай. Гади дип, ул бүтәннәргә охшамаган. Ул берәү генә. Бер көнне бөтен мәктәпне урманга чаңгыда йөрергә алып чыктылар. Дөресен әйтим, чаңгыда басып кына тора беләм мин. Малайлар пар сукмак булып сызылып яткан издән дигәнче шуып та киттеләр, күздән дә югалдылар. Без кызлар чыркылдашып читкә сибелдек. Шулай да каккан казык кебек торып булмый бит инде. Үз җаебызга юл тоттык. Кышкы урманның күз явын алырлык үз матурлыгы бар. Күккә ашкан нарат ябалдашларында 1000 төрле төскә кереп, кояш нурлары балкый. Шушы матурлыкка сокланып, дөньямны онытып җибәргәнмен бугай. Кечкенә генә калкулыкта салулап, көрткә чумганымны сизми дә калдым. Бүтәннәр көлә башлаганчы тиз генә кыймылдамакчы булам, кая ул? Берсе өстенә икенчесе аркылы яткан чаңгыларым ирек бирми. Ого! Берәү монда йолдыз санап ята. Yorgan da alıp geлекме? Инде икенче түгәрәкне урап килергә өлгергән малайлар янәшәмнән көлә-көлә узып киттеләр. Кулыңны бир. Тор тизрәк. Моңарчы бер топкырда ишетелмәгән җыр булып, колак төбендә ниндидер җылы тавыш яңгырады. Гәрлектән йомылган күзләрем киерелеп ачылды һәм елмаеп торган караш белән очрашты. Төшенгәнсездер, шушы мизгелдән минем кечкенә генә йөрәгемә олы шатлык булып кирип урнашачак. Мин бер һәм бердән бер дип табыначак караш иде ул. Мин гашык булдым. Юк, зәңгәр күзләр ясенә генә түгел. Аны күргән мизгелдән соң мин тирә-ягыма күз ташлап, дөньяның гаҗәеп матурлыгына ах иттем. Безне урап алган тирәлектә яшәү чыганагы булган бар нәрсә дә бер һәм бердән берәү генә икән. Минем уй-хыялларыма, тормышка карашыма тиң булып ап-ак, якты төстә балкыган кояш та, йолдызлар патшалыгы да берәү генә икән. Газизләрдән газиз әнием дә, әтием дә, минем туган телем дә, туган җирем дә берәү генә. Мин үзем дә берәү генә. Шушы гади генә хакыйкатькә төшенүдән күңелемә ярату дигән олы хис тула. Мин тирә-ягымда матурлык кына күрәм. Мин сабыйлык иленнән яңа дөньяга аяк басам. Бер һәм бердән бер булган Аллаһы Тәгаләдән бүләк итеп бирелгән шушы гомер юлымнан шушы матурлыкны, шушы аклыкны кулларымда күтәреп атлыйсым килә. Чөнки гомер үзе дә берәү генә. Кеше туа, беренче кабат күзләрен ача. Күзләренә күренгән һәр нәрсә аның өчен ачыш. Шул ук зәңгәр күк, ай, кояш, йолдызлар, урам, чирәм, су ачыш. Кеше үсә, аңа мәхәббәт килә. Ул әйтә, минем кебек беркем яратмаган ди. Вакыт дигән нәрсә аңа алмашчы китерә. Аның улы әйтә, минем кебек беркем яратмас ди. Бу наралышына һәр кайсы кабатлый, минем кебек беркем яратмаган. Минем кебек беркем яратмас. Ачышлар күбәя тора. Фәннәр очрашкан җирдә яңа фәннәр.
хәрәкәт океанына табышмаклы яңа көчләр ургыла. Алар мәхәббәткә яңалык алып китерәләр. Яшьлек тә мәхәббәт тә үзе туры килгән чор һавасын сулап яши. Тик ни генә булмасын, соңыннан һәркем бер үк ачыш ясый. Алып китте еллар яшьлегемне, бәрабәргә акыл бирде. Алыгыз еллар биргән акылыгызны, кайтарыгыз яшьлегемне кире. Ул ачышны мин дә ясадым. Туган тел, туган йорт, туган җир. Мәңгегә аерылмас өч туган. Кем белә, кем база сойларга? Арадан кайсысы мөһимрәк? Туган йорт, хәтерем сандыгы, гаиләм җылысы, туганнар, туган тел, милләтем барлыгы, саклаган нишәмә буыннар. Туган тел, туган йорт, туган җир. Мәңгегә аерылмас өч туган. Тик берсе югалса халыкта, ул ятим, ул мискин һәм сынган. Кертелиен тиди уныкам, пешушка жапсулалтыш кундемнам, чищалтыш дюраш воч кеңеш гоч мландыш, осалви пуйто полорам курантыш, пущам шудияк шурны кагускен, чыла дюлен да саргаен кошкен. Мыняр ганаме юмоңам нумалын, лекна пасушко пюршыла кумалын, кушталер везекалык чывылтен, но дюруке векат юмак монден. А вӱдыжгӧ мардежым ыш уж мланде, чӱчалтыш йӱр ыш код тӱҥдечын мланде. Пеш шуко эртыш тиде пагытлан, кая умбаке ок йом курымлан. Мый ӱшанем, ок тол тыгане шучко, ужам сай пашадам кундемна мучко. Пасу ден сад гӱжлалыт кумдыкеш, кунар тыршет, тунар перке лиеш. Шочмо мланде, шочмо ел, могай вияш, пінчет шитеєн, мая тагай лія шонем. Шочмо мланде, шочмо ел, могай яндар, відет шитеєн, мая тагай лія шонем. Шочмо мланде, шочмо ел, могай мікшет, паша шитеєн, мая тагай лія шонем. Бу арада җирсеп йөрим әле, җанга урын тапмый сарыгып, эчтән генә җырлар көйләп йөрим, туганнарым, сезне сагынып. Ничек яшәсәң дә бара, гомерузда сизми калабыз, бер ананың сөтен имеп үскән, бер атадан туган балабыз. Тормыш мәшәкате диеп тормыйк, ерак диеп тормыйк арабыз, бер җыенып кайтып төшик әле, шушы йортта үскән бала без. Көлә-көлә хатирәләр барлык, йөз тыңлаган бәян булса да, моң зарларны себеркеләп куйык, абый салган яңа мунчада. Кайнар чәйгә кәҗә сөте өстәп, салмак кына корып әңгәмә, кич утырыйк, рәхмәт укый-укый, бәлеш салып көткән җиңгәмә. Бер абыйга 5 кыз бала бит без. Бер түтәлдә үскән гел генә, әби торган сайын әйтер иде, сез күп әле, абыяң бер генә. Хәтирәле, ямьле булсын бу көн, нурлар белән тулсын кичебез. Абый үзе уң кулансы безгә, бер уч инде калган бишебез. Дәртле көйдә, моңсу көйдә сузык, хисләр китсен әйдә сүтелеп, очраша да алмый калдык диеп, сөйләмәслек булсын үкенеп. Ямансулар, эш пошулар калмас, матур бер юл булар узганнар.
bir sebepsiz Tura salıp kına bir kuruşik eli tuğanlar Bir kuruşik eli tuğanlar Yüreklerde tarih tirenligi İdil kingliklere köngelde Bar halklar tatu tigiz bulap Birdem yaşı Tatar ilinde Aziz tiragimiz Tataristan Yaktılık kayılar yaranna Seni şadlıkta bizden gururlukta Hemimde duvar damlarga Aziz tiragimiz Tataristan Yaktılık kayılar yaranna Seni şadlıkta bizden gururlukta Hemimde duvar damlarga Darlardan direk dayanırsın Tübeklerden her yere Ruhi kıblası da izge küre Bazanlara yaşı gösterer Aziz tiragimiz Tataristan Yaktılık kayılar yaranda Sin şadlıkta bizden gururlukta Hemimde duvar damlarga Aziz tiragimiz Tataristan Yaktılık kayılar yaranda Sin şadlıkta bizden gururlukta Hemimde duvar damlarga Tataristan ul yürekli beşemiz Bizning ortak tilak jimişi O'z diline egaligin ko'rib Umr etsin edi har kishi Aziz tiragimiz Tatariston Yaktılık kayılar yaranma Sen şadlıkta bizden gururlukta Hemimde duvar damlarga Aziz tiragimiz Tatariston Yaktılık kayılar yaranma Sen şadlıkta bizden gururlukta Hemimde duvar damlarga Sen şadlıkta bizden gururlukta Hemimde duvar damlarga Ришат инде сәхнәгә чыккач төгәллидер дип уйласагыз, әлегә ялгышасыз. Чөнки әлеге сәхнәдән бик кирәкле һәм җитди сүзләр яңгырамады. Һәм әлеге җитди сүзләрне җиткерер өчен менә сәхнәдә бик җитди кеше басып тора. Каршы алабыз. Алтыным дип туган телдә Әниең сине сөйгән Бәхетле бул балам диеп Әтиең күккә чигән Туган тел татар теле Синең телең инде ул Тәпи киткән Үсеп җиткән Синең җирең инде ул Туган телне сайламыйлар Туган тел ул бер генә Бабаңнар сөйләшкән телне Син дә өйрән Бел менә Татар тел синең тел ул Ягымлы
елай ул. Әзрәк елап, күбрәк гülüp. Син дә үсәрсең әле. Тик онытма, туган телең. Телсез калма син. Ирак асырлардан татар сүзе килеп җиткән безнең көннәргә. Якты йолдыз булып атылада, юл күрсәтә кара төннәрдә. Шушы телдә кара урман шаулый, агым сулар ага шул телдә. Җаннысы минем татар сүзе, сихри бер моң булып ишетелә. Ипләр баглы булып мәхәббәткә килә. Hürmetli тамашачыларыбыз, менә алар Татар сүзе 5-нче халыкара нәфис сүз бәйгесе җиңүчеләре. Татар сүзе бәйгесе туган телләрне, әдәби мирасыбызны пропагандалауга, үстерү һәм саклауга юнәлдерелгән бик уңышлы проект. Мөхтәрәм кунакларыбыз, хөрмәтле тамашачылар, кичә безнең иң югары ноктасы Татар сүзе 5-нче халыкара нәфис сүз телевизион бәйгесе җиңүчеләрен бүләкләү тантанасы килеп җитте. Һәм сәхнәгә Татар сүзе бәйгесенең шишмә башында торучы, туган телебез, татар халкы өчен саллы эшләр башкаручы, җан атучы мәртәбәле кунак, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары, Татарстан рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстанда яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе рәисе Марат Хотов улы Әхмәтовны сәхнәгә чакырабыз.
Hayırlı kеш, qadrli dostlar, ixlos ko'nglimdan salamlayman barchang'izni. Mana endi 5-tapqir bizning xalqaro Tatar so'zi baygisi bizni barliq millatdoshlarimizni tugan tilimizning motorligi, onun buyukligi, onun bütün ilhamı bilan suyundira. Bilasiz kelsa, bu bayga birinchi bo'lib mana shu sahnada Tatar Davlat Filarmoniyasi binosida to'di. Mana ol proyektning birinchi avtori bizning mana Filarmoniyaning yetakchisi Qadim Nazirovich, sizga zo'r rahmat. Rahmat. Ham albatta zo'r rahmat Ilshod Yunusovich Tatariston Yangi asr teleradio kompaniyasina, Shoyan TV kanalına Ramila dostimiz. Chunki ular bu proyektga televizion format berib, onu ko'tarib olib, onu tag'inda quloqliroq etib, mana millionlagan tomoshabimizga yetkirish yo'llarini topdilar. Ham endi mana kishi yubiley olarak bugungi 5-baygining natijasini yumg'oqlarini siz tomoshachilarimiz ko'rdingiz. Tugan til ul har millatning zo'r ruhiy qimmati. Ul madaniy kod. Tugan tilsiz xalq millat bo'la olmaydi. Tugan tilindən bizgan xalq ma'rifatli de bo'la olmaydi. Hamına biride belgilab o'tgancha tugan til ham tugan yer ular eskitkish zo'r ruhiy qimmatlar. Ham hech cheksiz ular ikisi birga bir butun bo'lirga tegish. Tugan yerim bo'lib, tugan tiling bo'lmasa, tugan tiling bo'lib, tugan yerindən yolg'iz yashasan, ol yatimlik bo'lar edi. Mana shul o'rnakni men ko'nglimda tutib biriga keldim, hatto shulay to'g'ri keldi sahnada naq shu fikrlar yong'iradi bizning jenguvchi qatnashuvchilarimiz fikrinden. Bu oydan mana men sizga xalq shoiri Razil Valiyevning qisqagina bir yo'lini aytib o'tam. Tugan tilda jirli shishma, tugan tilda shovli tallar, tugan tilda dashsamgina tugan yerim meni anglar deb. Mana shu bütünlük bizni bir qachonda tashlamasin edi. Ham mana biridagi motor jili tugan til muhitin mening bütün Tatar dunyosini yetkazim kela. Mening onu bütün Tatarlarning ko'nglini erishtirasım kela. Ham mening uchun mana bu baygining jinguvchilari bu sahnada bosib turgan aytik bir necha dista bizning botirlarimiz gina tugul. Bu bayga o'zlarining 4500'dan artıq шығышларын taqdim etgan. Ул har шығыш eskitkish zo'r ijodiy titanik xizmat. Ular barысы da mening uchun jinguvchilar. Chunki ular har birisi o'z dunyosida, o'z yashagan tubagida ular millatimizning tilin qo'yg'irtib, onun madaniyatin, ma'rifatin o'stirib, joni tani bilan shu xalqqa xizmat etib yashaylar. Mana kelajakda da birdan bo'liq ham har shoq tilimizni, elimizni saqlab, yoqlab, jingib yashik. İxlos ko'ngildan rahmat barchangizga. Mana bu muhitni ko'ngillarimizda umr bo'yi saqlaygali. Bek zo'r rahmat. Shi'riyat nominatsiyasi 7 yoshga qadar qatnashuvchilar orasida 3-o'rin. Jalayeva Hayat Ruslan qizi, Qozon shahri. 2-o'rin. Zakirova Dina Ilnur qizi, Qozon shahri. Ham haligi nominatsiyada 1-o'rin. Zakirov Inzil Ilgis o'g'li, Boltosh rayoni. Shi'riyat nominatsiyasi 8-13 yoshga qadar qatnashuvchilar orasida 3-o'rin. Fazulzyanov Roil Rustam o'g'li, Qozon shahri. 2-o'rin. Ivanov Iskandar Denis o'g'li, Minzala shahri. Ham haligi nominatsiyada 1-o'rin. Afrizonova Dina Ilshod qizi, Sverdlovsk o'lkasi. Shi'riyat nominatsiyasi 14-17 yoshga qadar qatnashuvchilar orasida 3-o'rin. Mardanova Irka Oyrat qizi, Popaz rayoni. 2-o'rin. Yafanova Amila Vladimir qizi, Bekdol rayoni. Ham 1-o'rin. Mirzaxonov Ilnas Lenar o'g'li, Muslim rayoni. Shi'riyat nominatsiyasi 18 yosh ham ulkanroqlar.
Üçüncü o'rin Ahmadjonova Gulnur Takiyullo qizi, Zay rayoni. Ikkinchi o'rin Sibg'atulin Ilnaz Ilshod o'g'li, Qozon shahri. Birinchi o'rin Qayumov Rinat Abzal o'g'li, Boshqirdiston Respublikasi. Proza nominatsiyasi 7 yoshga qadar qatnashuvchilar orasida 3-chi o'rin Garayeva Zubayda Olmos qizi, Qozon shahri. 2-chi o'rin Abdulina Malika Irriq qizi, Boltosh rayoni. 1-chi o'rin Kamalova Daliya Rustam qizi, Boltosh rayoni. Proza nominatsiyasi 8-13 yoshga qadar qatnashuvchilar orasida 3-chi o'rin Garifulina Saida Ildar qizi, Buyuqtov rayoni. 2-chi o'rin Zakirov Emil Ilgis o'g'li, Boltosh rayoni. Ham 1-chi o'rin Jabbarova Maryam Bulat qizi, Qozon shahri. Proza nominatsiyasi 14-17 yoshga qadar qatnashuvchilar orasida 3-chi o'rin Yerolina Elvina Ruslan qizi, Qozon shahri. 2-chi o'rin G'aliyev Karim Rushan o'g'li, Qozon shahri. Ham haligi nominatsiyada 1-chi o'rin Amirxonov Ilnur Insof o'g'li, Oqtanish rayoni. Proza nominatsiyasi 18 yosh ham ulkanroqlar. 3-chi o'rin Shabaliyeva Riyana Sulaymon qizi, Perm o'lkasi. 2-chi o'rin Qurbonova Luiza Tabriz qizi, Orsha rayoni. Ijodiy oila nominatsiyasi 3-chi o'rin Shayxul Islamovlar oilasi, Zay rayoni. 2-chi o'rin Bilolovlar oilasi, Soba rayoni. Ham 1-chi o'rin Sobirjonovlar oilasi, Boltosh rayoni. 15 yosh ham ondan ulkanroqlar orasida o'zim yozgan shi'r nominatsiyasi 3-chi o'rin Shayxiddinova Gulina Rafael qizi, Qozon shahri. 2-chi o'rin Ibrahimov Ilfoq Mirzo o'g'li, Oqtanish rayoni. Ham haligi nominatsiyada 1-chi o'rin G'alavuddinova Doniya Nurullo qizi, Qozon shahri. Tug'an til maxsus nominatsiyasi 1-chi o'rin Chingvitsova Larisa Petrovna, Chingvitsova Olga Vasilyevna, Mukanov Ilya Andreevich, Mukanova Yelizaveta Andreevna, Udmurtiya Respublikasi. Shloyuk 1-chi o'rin Nikitina Sofya Vasilyevna, Mamayev Aksar Aleksandrovich, Mariel Respublikasi. Shloyuk 1-chi o'rin Klementyeva Nataliya Nikolayevna, Shubrali rayoni. Ham haligi nominatsiyada shloyuk 1-chi o'rin Mitayeva Irina Dmitriyevna, Shirmishan rayoni. Professionallar nominatsiyasi 3-chi o'rin Xayrulin Danil Ramil o'g'li, Islomgolova Gulshad Fidan qizi, Yangirova Ralina Khalil qizi, Fatxulina Alina Vasil qizi, Ufa Totar Nur teatr studiyasi. Boshqirdiston. Shloyuk haligi nominatsiyada 3-chi o'rin Abdurashidova Oliya Murod qizi, Shavkat Bektemirov ismidagi Qozon teatr uchilishisi. 2-chi o'rin Xayrulin Oyzod Anas o'g'li, Etna Totar davlat drama teatri. Haligi nominatsiyada 1-chi o'rin Nasibulina Laysan Ilgizar qizi, Totar davlat Akiyat Qurshaq teatri. Ham shloyuk haligi professionallar nominatsiyasida 1-chi o'rinni yollagan Jihon Shanfanis Radif o'g'li, Tataristonning xalq artisti, Kalyaskar Kamal ismidagi Totar davlat akademiya teatri artisti. Mana ular Totar so'zi baygisining qo'yildi jinguvchilari. Sin tuğan
Татар сүзе